Бөтә дөнья башкортлары курултайы тарафынан оештырылган айык авыл конкурсын төбәктәрде берләштерүсе, авыл тормышын яньләндерүсе бәйге дип тә атарга була. Кунак ашы, кара каршы дип был конкурста катнашкан райондардың, авылдардың бер-беренә кунакка йөрүе лә үденей тора. Он 17 февральда Бөрьән районының Аскар авыл биләмәһенә караган Исламбай авылы активы Бикбулат авылына тәҗрибә уртаклашу максатында осрашуга килеп кайтты. Бөрьәннәргә кайнар сәлам. Һаумыгыз, хөрмәтле Исламбайдар. Имен аман, бәлә казаһыз, исән һау килеп җитүегез менән. Исламбайдарды Бикбулаттар авылысында сәксәк, кымыз, йыр-моң менән ихлас каршы алды. Осрашу авылдың истәлекле урындары менән танышудан башланып китте. Мәктәптә урынлашкан музейды, балалар баксаһын, мәсетте, обелискты барып күрде кунактар. Бөрьән районы Аскар авылы биләмәһе башлыгы Юлдашев Гани Гали улы булам. Бүгінгі күнде біз Исламбай ауылымен айық ауыл конкурсында республика кемелінде катнашып келеміз. Бикбулат ауылы халқы бик кунакчыл, бик окшаны, матур итеп каршы алдылар. Һәм шулай буган бүтін үзләренең кунакчыллыгын мәктәптә лә, шул клубта ла, иман йортында ла күрһәттеләр. Һәм монда әйтеп китергә инде безнең Исламбай авылы тоже Бикбулат авылынан әзрәк кенә калыша, бәләкәй авылдардан сак кына зуррак категориялы ярышып килә бит. Шуңа без алар белән конкуренттар түгел. Без аларга уңышлар теләйбез. Ошо еңүләрендә ярышта инде без өмет итәбез. Алар җиңеп чыгыр дип. Бик дәртле халык, бик уңган халык яшәй. Шуңа алга еңүгә Бикбулатка. Сараның иң мөһим өлеше мәдәният йортында дәвам итте. Бында кунактар өчен бай йөкмәткеле концерт әзерләнгән инде. Исламбайдар да буш кул менән килмәгәндәр. Үзләренең тәмле күстәнәчләре, йырлы-моңлы сәламнәре менән куандырдылар. Түңәрәк өстәл артында көн үзәк мәсьәләләр күтәрелде. Айык авыл конкурсында актив катнашкан 2 авыл вәкилләре айык тормыш, сәламәт яшәү рәвеше турында әңгәмәләште. Мына айык авыл конкурсының сектәрендә бездә төрле мероприятияләр үтеп тора. Безнең агайнәйләр, мәктәп, мәдәният йорты һәрберсе үзенчә, һәрберсе төрле yerдә мероприятияләр бара инде. Бер урында гына нитеп йөрмәйбез, укмашып йөрмәйбез. Бер көндә күмәкләп эшләһәк, бер көндә һәр организация үзе мына үтеп тора инде. Мына әлеге көндә бездә район буенча бездә мәктәптә көслегенә робот түңәрәк эшләй инде. Әле шул ни буенча конкурс булды. Безнең балалар 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннарда алдылар инде. Шулай ук Әбиәл районына ат ярышына ала барып кайттык без агайнәйләр менән. Безнең аттар тоже районның 1-нче, 2-нче, 3-нче урында алып кайттылар. Без анда выставка менән бардык. Аттарды биде буенча инде, исерге тыштар буенча. Бикбулат авылы халкы менә безне бүгенге көндә кунакка сакырдылар инде. Уларга ду рәхмәт. Алла берһә уларның да ошо конкурста еңеп чыгуларын теләйбез. Алла берһә шулай уңыштар һезгә.